Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Сезне Сибир иле теле тапшыруы сәламли. 14 ноябрь көнендә Тубыл шәһәрендә мәчет ачылды. Дини яңалыклардан тапшыруыбызны башлыйбыз. Шәһәрнең 12-нче микрорайонда кызыл кирпечтән салынган, манарасы нур шәшеп, ян биреп балкып торган яңа мәчеттә беренче җомга намаз укылды. Гыйбадәт йортының ачылуында шәһәр хакимияте башлыгы Владимир Мазур, шәһәр дума рәисе Николай Зольников, өлкә милләтләр комитеты рәисе Евгений Воробьев, Россиянең Азия өлеше мөселманнарының мөфтие Нафигулла Аширов, Казан шәһәре мөфтие Камил Самигуллин, Стамбулдан килгән кунак мөфти Җәмалетдин һәм Россиянең төрле төбәкләреннән килгән дин әһелләре, хакимият вәкилләре, кунаклар катнаштылар. Өлкә милләтләр комитеты рәисе Евгений Воробьев губернаторның котлауларын җиткереп Ибраһим хәзрәткә өлкәбезнең гербын тапшырды. Мәчеттә игелекле эшләр башкарылыр дигән теләкләр юллады. Мөфти Нафигулла Аширов Ибраһим хәзрәтне орден белән бүләкләде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Амма баъд, хәерле әзиз дин туганнарыбыз, кардәшләребез. Менә 14 ноябрь ayında Cuma gününde Tubul şəhərində яңа мәчет төзелеп açtık. Şimdi bu мәчетimiz yukarıdaki мәчет inşallah işlep barır. Көп кеше сорау бирә. Асты булган бабаларыбыздан мирас булган калган мәчетimiz işlep торырмы, юкмы? Әлбәттә, ул да эшләр. Астыда да мәчет эшләр, өстедә дә мәчет эшләр. Әгәр астыда мәчет эшләмәсә, аның вагысасы яңа мәчетне салу кирәкми иде. Шуның өчен үзебезнең мусульман халык өчен менә 2 мәчетебез хәзер бар. Шуның өчен бу мәчетне хөрмәт итеп, Алланың йортына килеп, яңа мәчетне генә түгел, бабаларыбыздан мирас булган калган мәчетебезгә дә йөрергә кирәк, садакаларны бирергә кирәк, намазлар укырга кирәк. Иншалла, менә бу яңа мәчеттә яңа елдан соң уку тәрбиясендә алып барырбыз. Инде без әйттек, яңа мәчетне салдык югарыда ни өчен? Чөнки монда 1 гектар йер бирелгән безгә. Бу yerдә безнең ният бар. Кечкенә булса да бер мәдрәсәне салып куярга, чөнки авылларыбызда, башка кечкенә шәһәрләребездә мәчетләребез бар, имамнар юк. Менә бу имамларны укыту өчен безнең ниятебез бар. Менә бу мәдрәсә бинаны салып башлагалы. Инде комплекс дигән вакытында ниятебез бар бу Ердә тагында бер халал магазин да салырга, чөнки мусульман халык өчен халал ризыклар, халал итләр, тавыклар, башка нәрсәне бу кибеттән кирип алып мөмкинчелек булыр иншалла, умид итәбез. Инде күбебез беләбез, хәзер безнең туйлар була, никахлар, балага исем кушу, ашлар укыту, аның өчен ниятебез бар. Менә бу yerдә бер нинди булса бинаны, ашхананы, ачкалык кафе дигәнме, нимә нәрсә, чөнки бу мәчетнең комплексның урнасында никахларны, туйларны да уздыргалы булсын дип, менә мондый фикерләребез бар. Кушкан эшләрне үтәгәле кирәк, 5 вакыт намаз, Рамазан айында 1 ай ураза тоту, ул фарыз һәр бер кешегә. Үзе мусульман санаган торган кешеләр. Аның өчен менә бу шәһәрдә яшәгән торган мусульманнарыбызны тәбриклибез. Алла субхану ва тааля аларга саулык, сәламәтлек бирсен, ер йөзендә тынычлык бирсен, авырып торган апаларыбызга, абзыйларыбызга саулык, сәламәтлек бирсен. Безнең балаларыбызның, кызларыбызның, кияүләребезнең, ир-вакыт туганнарыбызның халыкларына нур имамы бин салдыртса иде, үзенең юлына, дин юлына, пак юлына бастыртса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. 800-гә якын кешегә исәпләнгән, барлык ислам кануннарын саклап төзелгән яңа мәчеттә намаз укый торган 2 зал ирләр, 1 зал хатын-кызлар өчен һәм административ бүлмәләр бар. Мәчет ачылу көнендә олысы кешесе изге ниятләр, теләкләр белән килгән иде. Шәһәрдә яңа мәчет ачылу вакытташларыбыз өчен дә, читтән килгән кунаклар өчен дә зур шатлыклы бәйрәм булып үтте.
Без бигрәк шатбыз, что безнең якта да ачылды мечеть. Без тоже андай йөрербез инде монда. Алла бирсә, бик шатбыз инде. Біздіңге ауылыбызның Апсатарова Альберт buluştu. Мәчет салыш. Тоже средства көйінсе buluşқан. Мен бик шат қазір аңа почетная грамота берділер. Тубыл шәһәрендә 2 мәчеттә эшләячәк. Тарихи мәчеттә мөселманнарның гыйбадәт кылу өчен төзелгән яңа мәчетедә архитектура корылмалары шәһәргә килгән туристларны да кызыксындырырлык. Мәдәни яңалыклар тапшыруыбызны дәвам иттерә. Дәүләт тарихи архитектура музей тыюлыгында узган сәнгать төне тарихи вакыйгаларга, күренешләргә бай булды. Наместник сараенда ачылган Себер татарларының көндәлек тормышы, мәдәнияте бүлегендә татар халык йолаларын күрсәттеләр. Бу программада катнашучы Себер татар мәдәният үзәге хезмәткәрләре тамашачылар белән татар халык уеннарын уйнадылар. Кунаклар әһәмиятенә яучылар күренешен тәкъдим иттеләр. Себер татарларының куй ашык уенын күрсәттеләр. Biz bugünkü bayramda indi tırıştık Tatar halkının, Sibir Tatarların görüv-гадәтләрен күрсәтергә. Башлап киттек инде уеннардан. Элек безнең әби бабайлар нинди уеннар уйнаганнар, аны искә төшердек. Күргәзеп киткәнне инде күрдегез, кояшык уенын күрсәттек, әйме. Курчаклар белән ничек уйнаганнарны аны күрсәттек. Оннан соң без итләп күтәрелдек инде Татар гаиләләрендә ничек менә кызларны кияүгә биргәннәр. Элек-электән инде башка милләтләрдә дә бездә дә шулай булыр дип ышанам. Кызлар һәм егетләр бер-берен юккән бирмәгәннәр. Менә мәсәлән ишеткәннәр теге авылда бар икән шундый гаиләдә мондай матур кыз. Менә аның алта барыр алдында инде яучыларны җибәргәннәр, әйме. Яучылар киңәшеп, сүз сорап, соңыннан гына инде егет кызның өенә үзенең апалары белән, авыллары белән килгән. Музейларны халыкларның тарихын, мәдәниятен саклаучы рухи һәйкәл белән чагыштырып була. Быелгы сәнгать төнендә мәдәният үзәгенең дә катнашуы чарага ям өстәде. Бу чарада тамашачылар төрле милләт халкының милли киемнәрен, көнкүреш җиһазларын карап сокландылар. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер сезне милли ашлар темасына мастер-класска чакырабыз. Татар халык ризыклары үзенең милли традицияләре белән бай. Милли ашларның үзенчәлеге халыкның тормышы, рәвеше белән бәйле булган. Себердә бавырсак бүгенге көндә татар халкының иң популяр милли ризыкларының берсе. Мәдәният үзәгендә бавырсак пешерү буенча мәктәп укучылары өчен мастер-класс оештырылды. Монда һәр хуҗабикәнең үз рецепты булганын күрсәтте катнашучылар. Сезнең гаиләгездә әйтик нинди милли ризыклар яраталар? Минем гаиләмдә яраталар бавырсак, бәлеш, өчпочмак, чак-чак. Бу ризыкларны нинди бәйрәмнәрдә пешерәсез? Безнең бәйрәмнәр, олы бәйрәмнәр Рамазан ае, Корбан бәйрәме, шундый бәйрәмнәрдә андай ашларны хәзерләйбез, андай ризыкларны. Менә бүген сез Себер татар мәдәният үзәгендә катнашасыз. Мин монда мине чакырдылар мастер-класс үткәрергә. Без бүген балалар белән бавырсак пешерәбез. Бу чарага килүче беренче мәктәп укучылары бавырсакның камырын әзерләү, пешерү ысуллары белән таныштылар. Үзләре эшләгән бавырсаклар белән сыйланып, оештыручыларга рәхмәтләр юллап, бу кызыклы һәм файдалы чарадан күтәренке күңелдә таралыштылар. Бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Без сезгә исәнлек, саулык теләп, сау булашабыз.